Муса Жәлил. Бүрелер. Кешеләр сугыша, кан кыя. Киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, күпме яшь ат ите, ялтырый бүренең күзләре. Бит моны төн буе атышып тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре исереп кешеләр канына йөргәндә сискәнеп туктады бер авыр яралы янына. Яралы ыңраша, саташа, каенга терәгән башкаен, кызганып егетне җил белән тибрәнеп сыкрана аккаен. Кызганып егетне елыйлар Миләүшә һәм Лалә чәчәге. Тәгәри үләнгә чык түгел гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре. Карт бүре егетне иснәде, аптырап күзенә карады һәм кинәт нидәндер сискәнеп бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйф сулышы бәрелде бүренең бурнына. Юк, бүре тимәде, сак кына борылып юнәлде юлына. Таң белән килделәр кешеләр, күрделәр яралы егетне, яртылаш ул тайган исеннән, шулайда яшәве өмитле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шомпыллар бастылар. Туйганчы җафалап соңыннан ялгыз ак каенга астылар. Кешеләр сугыша, кан кыя, киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр ах, ләкин бүреләр бу кадәр үк ерткыч түгелләр. Муса Жәлил. Волки. Люди кровь проливают в боях. Сколько тысяч за сутки умрет. Чуя запах добычи вблизи, рыщут волки всю ночь напролет. Разгораются волчьи глаза, сколько мяса, людей и коней. Вот одной перестрелки цена, вот ночной урожай батарей. Волчьей стаи вожак матерый, предвкушением пира хмелен, так и замер, его пригвоздил чуть не рядом раздавшийся стон. То к березе, припав головой, бредил раненый болью томим, и береза качалась над ним, словно мать убивалась над ним. Все жалеючи плачет вокруг, и со всех стебельков и листков оседает в траве не роса, а невинные слезы цветов. Старый волк постоял над бойцом, осмотрел и обнюхал его, для чего-то в глаза заглянул, но не сделал ему ничего. На рассвете и люди пришли. Видят, раненый дышит чуть-чуть, а надежда-то все-таки есть эту искорку жизни раздуть. Люди в тело загнали сперва раскаленные шомпола, а потом на березе в петле эта слабая жизнь умерла. Люди кровь проливают в боях. Сколько тысяч за сутки умрет. Чуя запах добычи вблизи, рыщут волки всю ночь напролет. Что там волки? Ужасней злей стаи хищных двуногих зверей. Вся татарская история в одном подкасте. Лекторий «Миллиард татар».